Дүнияда иң матур тел ул минем туган телем. Дүнияда иң матур ил ул минем туган илем. Балам дип туган тилде эндеше миңа әткәм, әнием дип әнкәйме мин туган тилде әйтәм. Туган телемдә сөйләшеп, яшим мин туган илдә. Туган ил сүзендә әйтәм мин туган тилдә. Иң изге хисләремне мин туган илдә аңлатам. Шуңа күрә туган телне хөрмәтлим мин, яратам. Хәерле көн, кадерле дуслар! Хәерле көн, кунакларыбыз! 6-нчы бүтән Россия татар рухан каләм татар журналистлар бәйгесенең финалистлары. Бүген бездә зур бәйрәм. Татар теле, татар рухы бәйрәме. Дөнья татар конгрессы һәм Татарстан Республикасының Татмедиа матбугат һәм масса күләм коммуникациялар агентлыгы белән берлектә оештырган 6-нчы Бөтенроссия татар рухы һәм каләм татар журналистлар бәйгесенә нәтиҗә ясарга һәм җиңүчеләрне котларга җыелдык. Хәерле көн, хөрмәтле журналистлар. Без сезнең белән очрашуга бик шатбыз. Чөнки журналист ул бүгенге дөньяда шактый катлаулы профессия. Нинди генә чара узмасын, нинди генә сәясәт уздырылмасын, журналистларның күләмендә ул үзенчә яңгырый. Кемдер аны үткән тарих белән бәйләп карый, кемдер бүгенге сәясәт белән бәйләп карый. Ләкин менә шушы бөтенесен бергә карый алу, бөтен дөнья иңләп, клашлап, инде ул журналистның төп осталыгы, төп өлгергәнлеге турында сөйли торган әйбер. Шуннан да инде бу матур бәйге күркәм традицияга әйләнеп бара. Һәм әйтергә кирәк, милли темага язу ул шактый катлаулы һәм четерекле эш. Чөнки милли тема язганда һәр вакытта да баштан сыйпап тормыйлар. Саныш каршы төрле ярлыклар тавышлар да очрый. Һәм менә шундый шартларда үз фикереңне, үз героеңны һәм үз милләтеңне яклап язу ул шактый кыюлык һәм осталык сорый торган эш. Мин шушы бәйгене оештыруда катнашкан барлык коллегаларга да, жюри әгъзаларына да рәхмәт белдерәсем килә. Шушы бәйгедә катнашкан журналистларга һәм бигрәк тә менә бүләк өчен түгел, нәкъ менә Жан Арнегенгә йөрәк авыртканга менә шушы тема язучыларга, бу залда җыючылар алар барысы да шундый. Менә барыгызга да рәхмәт әйтәсе килә. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын.